Canzone a far piovere amore, si potrebbe cantarla 1 milione, 1 milione di volte, bastasse già, bastasse già. Non ci vorrebbe poi tanto a imparare ad amare di più. Se bastasse una vera canzone per convincere gli altri, si potrebbe cantarla più forte, visto che sono in tanti, fosse così, fosse così, non si dovrebbe lottare per farsi sentire di più. Se bastasse una buona canzone a far dare una mano, si potrebbe trovarla nel cuore senza andare lontano, bastasse già, bastasse già. Non ci sarebbe bisogno di chiedere la carità. Dedicato a tutti quelli che sono allo sbando, dedicato a tutti quelli che non hanno avuto ancora niente e sono ai margini da sempre. Dedicato a tutti quelli che stanno aspettando, dedicato a tutti quelli che rimangono dei sognatori, per questo sempre più da soli. Se bastasse una grande canzone per parlare di pace, si potrebbe chiamarla per nome, aggiungendo una voce e un'altra poi, e un'altra poi, yeah. Finché diventa di un solo colore, più vivo che mai. Dedicato a tutti quelli che sono allo sbando, dedicato a tutti quelli che hanno provato ad inventare una canzone per cambiare. Oh. Dedicato a tutti quelli che stanno aspettando, dedicato a tutti quelli che venuti su con troppo vento, quel tempo ne è rimasto dentro. In ogni senso hanno creduto, cercato e voluto che fosse così, che fosse così. Сәлам, дуслар! Шатлык кайгыларны бүләр өчен. Туган кирәк безгә тумышта. Дуслар кирәк дөнья көтәр өчен, яшәр өчен шушы тормышта. Туганнар һәм дуслар янда булса, табыныңда булыр ашласа, эшеңнең дә булыр яратканы, тормышның да булыр яхшысы. Туганнарны тигез күрү кирәк, ошап җитмәсә дә кешегә. Чын дуслар ул һәрвакытта терәк, башларыңа борчу төшүгә. Туганнар һәм дуслар янда булса, табыныңда булыр ашласы, эшеңнең дә булыр яратканы, тормышның да булыр яхшысы. Туганнарны безгә Ходай биргән, дусны үзебез сайлап алырбыз. Йөрешмәгән чаклар булса булсын, сыланмасын безнең арабыз. Туганнар һәм дуслар янда булса, табыныңда булыр ашлысы, эшеңнең дә булыр яратканы, тормышның да булыр яхшысы. Эшеңнең дә булыр яратканы, тормышның да булыр яхшысы. Хәерле кич, хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле, минем яраткан, сагынып, көтеп алган Казан шәһәре тамашачылары. Ничек хәлләрегез, дуслар? Чё-то ишетелмисез. Хәлләр әйбәтме? Менә ниһаять инде шактый гына бик күп шәһәрләрдә концертлар куеп куйганнан соң, ниһаять Казан шәһәренә килергә насыйп булды. Сез безне күрергә шатмы? Бик зур рәхмәт. Без дә сезне күрергә бик тә шатбыз. Менә ниндирәк кәеф белән килдегез микән бүгенге концертка, шуны тикшереп карыйк әле, яме? Кәефләр ничек, Казан? Юк, бармый болай. Давай тагын бер тапкыр. Кәефләр ничек, Казан? Вот, болай уже яхшырак. Без сезгә, кыскасы, яхшы кәеф, моңлы, матур, дәртле җырлар, биюләр, кызыклы юмор алып килдек. Ә сез безне үзегезнең алкышларыгыздан мәхрүм итмәссез дип уйлап калабыз. Менә инде концертыбызны дустым Зиннур Сафиуллин музыкасы, Нәфисә Сабирҗанова шигыренә иҗат ителгән Туганнар, дуслар җыры белән башлап җибәрдек. Алдагы башкарачак җырым инде сезгә таныш булып килә торган җырларның берсе. Аның авторы Руслан Мәмәтов. Бәхет җитте дөньяда сиңа да, миңа да дип атала. Бергәләп җырлыйбыз. Очраштык бит көтмәгәндә, карадың да елмайдың. Икәү бергә елмаюдан яме артты дөньяның. Бәхет җитә дөньяда сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Бәхет җитә дөньяда сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Очраштык бит көтмәгәндә, өмет тулы йөрәгем. Сизми калдым ахры сиңа гомерлеккә бәйләндем. Бәхет җитә дөньяда сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Бәхет җитә дөньяда сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Очраштык бит көтмәгәндә, гомергә насип ярым. Белеп яшик бу дөньяда тәүге мәхәббәт бары. Бәхет җитә дөньяда сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Бәхет җитә дөньяда сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Бәхет җитә дөньяда сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Бәхет җитә дөньяда сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сиңа да, миңа да. Чын мәхәббәт нурын сибә сезгә дә, миңа да. Шундый кайнар алкышларыгыз өчен бик зур рәхмәт, дуслар. Менә алдагы җырымны җырыр алдыннан үземнең иҗатташ дусларым белән таныштырып китим әле үзегезне. Менә яшь баянчы егетебез, әле менә бер сезон гына бергә эшли башладык. Өметле баянчыларның берсе Илназ Инсафов. Шулай ук менә бэк вокалда басып тора торган җырчы кызыбыз, шулай ук бик матур тавышлы кыз, Түбән Кама кызы Ландыш Камская. Операторыбыз Радик Хаметов. Менә музыкант егетебез, ул җырлый да, музыкант та ул. Минем дустым, инде 10 ел бергә иҗат итәбез. Бүген сезгә үзенең җырларын да бүләк итәчәк Айзат Шәйхетдинов. Әлбәттә, баянда сез яраткан һәм без хөрмәт иткән Татарстанның атказанган артисты Ринат Валеев. Бик зур рәхмәт, дуслар. Менә алдагы җырым турында нәрсә әйтәсе килә. Инде бу җырны быелгы сезонга кертмәскә дип уйлаган идек. Ләкин кертергә туры килде менә шушы бүгенге концертка. Ни өчен дигәндә, чөнки социаль челтәрләрдә бик күп яздылар. Менә Марат энем, шушы җырыңны гына тыңлар өчен генә киләм дип яздылар. Шуңа күрә җырларга булдык. Инде сезгә таныш булып килә торган җырларның берсе, популярлашып килә торган җырларның берсе. Әнкәй мине таңда уят әле. Әнкәй мине таңда уят әле. Уяткандай малай чагымда. Чөйдә торган яремне алып, ат көтәргә барам тагын да. Чөйдә торган Даладагы алсу таң атуын, тагын килә минем күрәсем. Уйнаклап ла йөргән тайкайларның ялпайларын килә үрәсем. Алан яңгыратып яшьтай кешене, тәүкә таңа ияр салганына. Әнекәй мине таңда уят әле, дала өстен томан сарганда. Әнекәй мине таңда уят әле, дала өстен томан сарганда. Әнекәй мине таңда уят әле, дала өстен томан сарганда. Әнекәй мине таңда уят әле, дала өстен томан сарганда. Дала өстен томан сарганда. Әнекәй мине таңда уят әле. Бик зур рәхмәт менә анда Болгар радиосы хезмәткәрләре. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Ә без концертыбызны дәвам итәбез. Менә алдагы башкарачак җырлыйм. Ул менә шундый җырлар, шундый җырлар группасына керә. Менә теге була бит моңсу җырлар, була моңлы җырлар, була күңелле җырлар. Ә менә ул шундый җырлар рәтенә керә. Менә шулай утыра торган. Сез минем беләнме? Дустым Илгиз абый Закировтан бер тапкыр шалтыратып рөхсәт сорадым, әйтәм, Илгиз абый, мөмкинме шушы җырыңны җырласам дип. Әлбәттә, энем, пожалуйста, диде. Бик тә рәхәтләнеп башкарып үтәм. Илгиз Закиров иҗат иткән җырларның берсе Агыйдел сылуына. Кулларны онытмыйбыз, дуслар, бергәләп. Агыйдел агышлары, зифадыр камышлары, Агыйделнең бер сылуы, йөрәгем сагышлары. Агыйдел яры текә, сулары ерак китә, язны көткән назлы гөлдәй, күңелем сине көтә. Агыйдел яры текә, сулары ерак китә, язны көткән назлы гөлдәй, күңелем сине көтә. Агыйдел ярысы баба, аккош канатын каба, аккош булып очта җырым, серемне ач син аңа. Агыйдел яры текә, сулары ерак китә, язны көткән назлы гөлдәй, күңелем сине көтә. Агыйдел яры текә, сулары ерак китә, Күңелем сине көтә. Бергәләп! Ак идел ярсы кага, ак кош канатын кага, ак кош булып кошта җырым, серемне ач син аңа. Ак идел яры текә, сулары ерак китә, язны көткән назлы гөлдәй, күңелем сезне көтә. Ак идел яры текә, сулары ерак китә, язны көткән назлы гөлдәй, күңелем сине көтә. Язны көткән назлы гөлдәй, күңелем сине көтә. Биюз дуслары! Марат Фәйрушин! Марат Фәйрушин! Рәхмәт, дуслар. Хәерле кич, Казан, исәнмесез, кәефләрегез ничек? Әллә уянып бетмәдегезме? Кәефләрегез ничек? Ә миңа барыбер. Юк инде, уйнап кына әйтәм, шушы күңелле, дәртле концерт, моңлы концерт дәвамында сезгә күтәренке кәеф бүләк итәбез дип ышанып калабыз. Һәм дә инде минем кечкенә генә сезгә бер соравым бар. Только үзара гына, яме, чисто гына. Марат үзгәргәнме? Үзгәргәнме? Кайсы якка үзгәргән? Тазарган? Борчылмагыз, борчылмагыз, диетага утырттык. Нормальләшә. Ә ник тазарган беләсезме? Менә бит безне теге кечкенә вакытта, яме, җыклатмыйлар иде. Иртүк торып, кыйнап уятып чыгарып җибәрәләр көтүгә, ятаган нәрсәгә, җә салам кайтырга. Бездә җыкларга бирмиләр, безне эшләтәләр. Ә Марат бит ул яшьли җыкларга ияләшеп беткән. Соң менә теге әнисе уятмаса, шул кыз теге җырны җырлый бит инде ул. Уят әле, әнкәй, мине таңнарда дип. Иртә белән уят әле дип. Менә шул җыклап, теге җыклап ятып шулай тазарган. Ә бит инде безне менә ничек әйтим, действительно кечкенә вакыттан эшсез тотмыйлар иде безне. Син уже теге бераз селкенеп җыри башлыйсыңмы, сиңа нәрсә усатып торалар иде. Берсенә шулай битун тоттырдылар да, әни чыгарып җибәрде, бар ди, кибеткә бар да каймак алып кайт ди. Хәй кибеткә килдем, теге битунны күтәреп, сатучы апа әйтте, сиңа нәрсә кирәк ди. Мин әйттем, әни каймак кирәк дигән иде, каймак алырга килде. Күпме кирәк ди? Мин әйтәм, әни тутырып салырга дип әйтте. Ярар, тутырып салып бирде теге каймакны. Күтәреп кайта аласыңмы? Мин әйтәм, кайтам. Ә акчаңны бирдеме соң әниең ди? Әни әйтте, акча битун эчендә, мин әйтәм. Менә шулай кечкенәдән эшләп теге өйрәнеп үстек. Аннары менә дөрестән дә безне эшләтеп үстерәләр иде. Ну, анысына рәхмәт, конечно, бик дөрес тәрбия булган ул. Менә хәзерге яшьләрне без бит иркәлибез, бернәрсә эшләтмибез. Хәзерге яшьләр белән үземне чагыштырып карыйм, име, җир белән күк арасы. Ну, хәзерге яшьләргә, теге кечкенә балаларга кулына телефон бирсәң, нәрсә генә эшләмиләр ул телефонда. Видеода төшерәләр, киносын да карыйлар, әллә нәрсәсен дә карыйлар, кая кирәкми, бөтен җары шылтыратып, звонить бетерәләр, ду килеп бетерәләр. Ә бит теге кара, менә ис китмәле. Безнең заманда бит алай түгел иде. Менә хәзер ничек әйтим? Безнең заманда без теге үскәндә безнең теге өйдә кем бар икәнен дә белеш юк иде. Без иртә белән җыкыдан торабыз да, урамга чыгып чабабыз да, төнлә белән генә кайта идек. Ә хәзерге яшьләр җыксыннан тора да, телефонга утыра да, җыкларга ятканчы шул белән уйнап тора. Шулай бит. Аннары без балаларны артык иркәлибез. Ничек иркәлибез? Теге аларга сугарга ярамый, җалынып кына, улым җылама, пожалуйста, алай итер, безнең кая җылап кара әле. Шалт бер эләктерәләр иде. Аннары без теге шул эләкмәс өчен иртүк җыклан торабыз да, урамга чыгып чыгып китәбез. Потому что урамда тиюче юк. Без исәнме без, исән түгелме, киенгәнме, ялангачмы, белеш тә юк иде безне. Ашаганмы, ашамаганмы, анысын да белмиләр иде. Безнең нәрсә ашаганны үскәндә, име, күршеләр белә иде. Ә менә күршенең бакчасыннан нәрсә югала, значит, шул безнең корсакта. Менә шулай тукланып яшәдек. Әле алай гына түгел. Менә балаларның нәрсәсенә иркәлибез без. Хәзер теге балалар кибеткә керә ич инде, кибеткә керү була теге балага монда уенчыклар алып бирәбез инде, аларның тау-тау уенчык, уже аяк астында басырга урын юк, һаман уенчык ташыйбыз. Безнең заманда уенчыктан ике генә әйбер иде. Берсе песи, берсе эт. Все, или автомат үзең агачтан кисәсең. Башка әйбер юк. Әле теге этне дә кыйрыгыннан тартып йөрисең, әтине әти кычкыра. Улым, тартма кыйрыгыннан, тешли бит хәзер, ди. Син довольный, беләсең бит инде. Әти, борчылма, аның кыйрыгында тешләре юк, дип. Яңа этне сүрисең. Менә хәзерге балалар белән, аннары теге балаларны күз алдына китерегез бармы? Хәзерге балаларны һәм безнең заманда. Хәзерге балалар теге әти-әниләре белән кибеткә керүе була. Тотына хәзер теге балалар үксеп-үксеп җыларга. Монда әниләр инде, улым җылама, пожалуйста, кешедән яхшы түгел. Улым җылама, нәрсә кирәк алып бирәбез хәзер бөтен әйберне чабып йөриләр монда бала тирәләп. Ә безнең заманда ничек иде, без үскәндә? Кибеткә керәсең дә, аңа хәтлек выбор да юк иде, аңа хәтлек сайларга әйбер дә, мөмкинчелек тә юк иде. Акчасы да юк иде аңа хәтлек дөресен әйткәндә. Теге оялып кына болай иттереп сорыйсың да, әти, әйе, берәр прәннек алыйк әле бүген. Нинди прәннек ятсыз? Шал да ятка калдырасың, шалт берне ремень белән тарталар иде. Все, ашыйсы килми. Тамак туйды. Сорыйсы да килми. Менә безнең заманда ничек күңелле иде. Хәзер берсендә шулай өйдә утырабыз, теге кичке аш, семейный совет, ә бит инде үзем әти кеше, теге бала үстерәбез дигән шикелле. Ә бала белән кара-каршы утырабыз да, миңа акыл өйрәтәм. Ну, әйтәм, улым, иртәгәдән әйтәм, яңа тормыш башлыйбыз безнең гаиләдә. Мин әйтәм, начар гадәтләрен ташлыйм. Әниең әйтәм, үзенең бөтен диеталарын ташлый. Ә син әйтәм, нәрсә ташлый аласың? Ә мин садикны ташлый алам, ди. Мин сразу монда теге өскә кайнар су сипкән шикелле булды, ничек инде садикны, мин әйтәм, улым, 4000 акча түлибез, ничек садикка ташлыйсың инде? Улым, әйтәм, садикны ташларга ярамый, садикка йөрергә кирәк. Садикка йөргән балалар акыллы була, тәртипле була дип монда юантам. Менә әйтәм, улым, нәрсә садикка барсаң, нәрсә телисең, шуны алып бирәм, мин әйтәм. Ә шулай итеп ярам, малай уйга калды, кереп китте. Мин инде монда утырам, телевизор каршында корсак шиңдереп. Һәм малай җавап чыкты, әти, беләм, беләм, нәрсә кирәк, дим, әйтәм, нәрсә кирәк? Миңа айфон кирәк, ди. Айфон миндә дә юк, балада түгел. Һә, мин әйтәм, ну, улым, хә, тәрбиягә өйрәтәм, улым, әйтәм, алай сорарга ярамый. Сораганда, мин әйтәм, матур сүзләр әйтергә кирәк. Нинди матур сүзләр әйтергә кирәк әле? Күрше Сания апа, ди. Әйтәм, ансы нинди сүз инде тагын? Ансы сүз түгел, әти, ансы синең сөяркәң, ди. Айфон алмасак, әнигә кереп әйтәм, ди. Ничек алмыйсың инде? Киттек кибеткә хәзер, телефон алдык, кайтабыз. Малай довольный инде, шатлана. Ә минем кайгы, минем 2 айлык зарплатам малайның кулында. Шулай моңаеп кайтып барабыз. Ә инде малай минем күңелне күтәрмәкче була. Әти, менә әйт әле дөресен генә. Син нәрсәдән булса да куркасыңмы, ди. Ну, мин әйтәм, улым, юк, әллә ни курыкмыйм. Әйтергә дә куркам, әллә нәрсә әйтеп куйса. Мин әйтәм, вроде курыкмыйм, улым. Ә менә ди, күрше Вәлинең әтисе мультфильмнардан курка, ди. Мин әйтәм, улым, юкны сөйләмә инде. Ничек инде, мин әйтәм, мультфильмнан кем курыксын инде? Әти курка, курка, ант дип әйтәм. Вәли үзе сөйләде. Менә кайчан да кайчан Вәлинең Вә мин ди, телевизор каршысына килеп утырам мультфильм карарга ди. Мультфильмны кабызып кына җибәрәм була ди. Вәлинең әти-әнисе куркуларыннан юрган астына кереп яталар да, мультфильм беткәнче кылтырап яталар дип әйтә ди. Менә шулай балалар. Нишләп әйтим? Мультфильмнардан куркып яшәмик, балалар шикелле елмаеп, бөтен авырлыкны каршы алып, бөтен әйберне шулай җиңел генә уздырып, күңелле ял итеп, ял итеп шулай иттереп, күңел ачып утырыйк. Һәм дә инде моңланып кына түгел, дәртләнеп, дәртләнеп биеп утырабыз, дуслар. Сәйдәш бию төркеме сезнең өчен. Эх! Сәйдәш дию төркеме Илназ һәм Анна. Алкышларыгыз, дуслар. Аларгамы соң, миңа кушыласың соң? Ну, барыбер рәхмәт инде. Инде шулай итеп, дуслар, менә күңелле итеп биеп тә алдык. Әйе, хәзер яңадан моңга күмелеп җырлашып алабыз. Кабаттан сезнең өчен сәхнәдә Марат Фәйрушин. Алкышлыйбыз дәртлерәк, Марат Фәйрушин. Татар халык җыры Дим-дим, дуслар, бергәләп җырлыйбыз. Zilfer, zilfer dimedim, yergen şokta dimedim. Ziller aşa oynamana. Yanıp keyif dimedim, yergen şokta dimedim. Dostlar aşa gönlümde. Zilfer, zilfer dimedim, ite öyle dimedim. Zilini alıp gideve. Küngelle dosta dimedim, işler bilen dimedim. Dergele gönül ite. Zilfer, zilfer dimedim, upaşıklar dimedim. Nik zilferdi, zilde yok. Sine kebek dimedim, motor yarlar dimedim. Avlda tügel, ilge yok. Zilfer, zilfer dimedim, yergen şokta dimedim. Ziller aşa oynamana. Yanıp keyif dimedim, yergen şokta dimedim. Dostlar aşa gönlümle. Gönlümle dosta dimedim, işler bilen dimedim. Dergele gönül ite. Бик зур рәхмәт, дуслар. Менә алдагы башкарачак җырым. Ул җырны ретро җырлар рәтенә кертсәк тә була. Ни өчен дигәндә, чөнки ул җырга булса бер 20-25 ел бардыр. Дөресен әйткәндә, менә без Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетында укыганда егетләр, кызлар белән шушы җырны гел бергәләп кичләрен, көндезләрен бергәләп утырып җырлап утыра инде. Шушы җырны хәзер сезнең исегезгә төшерәм. Дустым Виталий Агапов иҗат иткән җыр «Соңга калдым». Эзләдем, тапмадым синең кебек мин гүзәл чәчкәләрне җир йөзеннән. Сиңа кайттым иркәм, талпынып очып, җитешмәдем, соңга калдым мин. Сиңа кайттым иркәм, талпынып очып, җитешмәдем, соңга калдым мин. Җитешмәдем иркәм, бәйләгәнсең син тормыш юлларыңны башка белән. Кайтып каеннарга сөялеп еладым, серләремне аңа сөйләдем. Кайтып каеннарга сөялеп еладым, серләремне аңа сөйләдем. Күз яшьләрем сөртеп, кулга чәчкә тотып, сине котларга дип уйга килдем. Күзләреңдә синең моңсулар, кая китте шаян чаклары? Күзләреңдә синең моңсулар, кая китте шаян чаклары? Эзләдем, тапмадым синең кебек мин гүзәл чәчкәләрне җир йөзеннән. Күзләреңдә синең моңсулар, кая китте шаян чаклары? Күзләреңдә синең моңсулар, кая китте шаян чаклары? Кая китте шаян чаклары? Бик зур рәхмәт, дуслар. Ну, исегезгә төштеме бу җыр? Менә күрәмсез, кайберләр кушылып җырлап утырды. Бик зур рәхмәт. Алдагы җырларда шулай кушылып җырлап утырыгыз. Менә алдагы башкарачак җырым яраткан җырчыбыз, мәшһүр җырчыбыз, легендар җырчыбыз Илһам абый Шакиров репертуарыннан. Инде менә тиздән Илһам абыйның безнең арабыздан китеп барганына бер ел була, урыны җәннәттә булсын. Мин бу җырны җырлыйм, ә сез Илһам абыйны искә төшереп утырыгыз. Син сазыңны уйнадың. Моңланып ай нурларында син сазыңны уйнадың. Нинди кыллар чикте бәгърем, ул матур яшь куллары. Бакча Бакчаны бер почмагына мин утырдым, тыңладым, тыңладым да мин ирексез яшьлегемне уйладым, уйладым мин яшьлегемне, синең сазыңны уйнадым. Кайгылы күңелем таурыда яңгырады кыллары. Яңгырады ул моңлы кыллар, синең сазыңны уйнады. Чыңлаган шул кылларыңдай бер-бер үтә елларым. Үтте айлар, үтте еллар, түзмәдем мин, егладым. Үтте айлар, үтте еллар, синең сазыңны уйнадым. Үткән ул гомерләр, каны көрәштә яңгырап, саклаганымын тик күңелдә шул көрәшнең моңнары. Аптырыйсың сине күңелем, бар күмелгән моңнарым, яңгырап үткән ул гомернең мин авазын тыңладым. Яңгырап үтте ул гомерләр, синең сазыңны уйнадым. Бик зур рәхмәт. Менә бездән дә сезгә кечкенә генә бүләк. Рәхмәт бик зур. Менә бит, рәхмәт шулай зурлап килгәнегез өчен. Менә кошлар турында сөйләп китим әле. Менә минем иң яраткан кошларымның берсе ул аккошлар. Менә хәзер татар эстрадасында аккошларга багышлап язылган җырлар бик күп. Менә бездә үзебезнең быелгы концерт сезоныбызга аккошларга багышлап язылган бер җыр алырга булдык әле репертуарга. Бәлки кемнәрдер бу җырны ишетеп белә торганнардыр инде. Кызганычка каршы, авторларын таба алмадык, ләкин шулай да без һаман эзләнәбез, эзләшүдә эзлибез һәм табачакбыз дип уйлыйм. Алла бирса, Эй, аккошлар дип атала. Тыңлап карагыз әле. Күл буенда үскән ак каеннар, яфракларын коя сагыштан. Зәңгәр күлдән зәңгәр болытын кагып, күтәрелеп китте аккошлар. Зәңгәр күлдән зәңгәр болытын кагып, күтәрелеп китте аккошлар. Эй, аккошлар, кая кузгалдыгыз? Бик еракмы барыр юлыгыз? Урман күленең яме беткәч кенә, нигә инде китәр булдыгыз? Башка җирдә күлләр башкадыр ул, язлар башка, анда башка ямь. Эй, аккошлар, юлыгызга карап, бер кайчан да сездән көнләшмәм. Эй, аккошлар, юлыгызга карап, бер кайчан да сездән көнләшмәм. Эй, аккошлар, кая кузгалдыгыз? Бик еракмы барыр юлыгыз? Урман күленең яме беткәч кенә, нигә инде китәр булдыгыз? Күл буенда басып карап калдым, аккошларның ничек киткәнен. Аккош булып килмәдем бит сезгә, аккош булып очып китәмен. Аккош булып килмәдем бит сезгә, аккош булып очып китәмен. Эй, аккошлар, кая кузгалдыгыз? Бик еракмы барыр юлыгыз? Урман күленең яме беткәч кенә, нигә инде китәр булдыгыз? Эй, аккошлар, кая кузгалдыгыз? Бик еракмы барыр юлыгыз? Урман күленең яме беткәч кенә, нигә инде китәр булдыгыз? Марат Фәйрушин! Безне тәбрик итәргә Азат Тагирович килә алмады. Шуның исеменнән сезгә рәхмәт хаты тапшырып үтәсем килә. Благодарственное письмо. Выражаем вам благодарность за активное участие в культурно-массовых мероприятиях, проводимых в отделе полиции номер 8 Горки, Управления МВД России по городу Казани. С уважением, отдел полиции Горки, начальник подполковник полиции Хамадвалиев Азат Тагирович. Марат Файрушин! Ә хәзер сәхнәдә Сәйдәш бию ансамбле. Бөтенегезне дәрттергән керәшеннәр бию, бию белән Сәйдәш бию төркеме. Сәйдәш бию ансамбле Илназ һәм Анна. Ни тавыш киләсе монда? Опа, җаным. Күпме кеше килеп утыра, билет сатып алып. 2 сәгать кибет төбендә басып тордым, бер 10 сум бирегез әле дип. Берсе бер бирмәде. Ә билет алып килеп утырганнар. Юк инде, дуслар, гаеп итеп әйтүем түгел. Просто минем гадәт шундый. Когда я ем, я глух и нем. Когда я пью, я всех люблю. Ну, теге пью дигәч тә инде сез мине сәрхуш дип уйламагыз. Просто нәселдән ул минем. Әйе. Ну, наследство теге, ничек дип әйтим инде. Ну, менә түш юләп китте дә, наследствога бер яшь аракы калган иде астында. Менә наследственный ул минем. Шуныкы, ә болай үзем эчмим. Ну, тегесен дә эчмәгән булыр идем. Чисто эксперимент өчен генә. Ну, ничек эксперимент? Менә бер рюмка салып куйдым, җибәрдем. Нормально. 2 рюмка салып куйдым, җибәрдем, что-то уже тел бәйләнә башлады. 3 рюмка салдым, җибәрдем, уже күзләр кыегая башлады. 4 рюмка салып җибәргән идем. Нәрсә булганын хәтерләмим. Менә экспериментның нәтиҗәсе шул. Оказывается, күбрәк эчкән саен тизрәк исерәсең икән. Әт, дуслар, ничек әйтим? Мин бит теге үзем эчә торган ат түгел. Просто теге с кем поведешься, от того наберешься дигән шикелле. Без йөрим шулай урам буйлап матур гына ял итеп, беркемгә тимичә. Ә карыйм тегендә малайлар җилешеп тора. Өченчесе буласыңмы ди. Ну, мин алар нормаль эшкә чакыралар дип торам. Киттек һәм анда теге арттагы пивнушкага да. Берсе керде дә сразу геройланып. Ә, матурым, әйт әле, пожалуйста, сездә бер тамчы аракы ничә тиен тора ди. Мин җавап теге хатын әйтә, бер тиен дә тормый ди. Соң бер тиен дә тормагач, безгә 3 стакан тамызып бир әле ди. Тамызырлар, әле ничек чыгарып атмадылар. Ну, ярар, теге үзе чыгып калганнардан түгел инде. Тамыздык әйбәт кенә дә. Но бит ул өч кешенең теге обязательно. Берсесе чыдам була теге, до конца чыдап утыра. Берсесе ничек әйтим, оялчан, оялып кына шуышып кайтып китә торган теге. Ну, берсе инде теге әз сөйләүче инде. Мин шул оялчан шикелле оялып утырдым, утырдым да теге сүз әйтергә куркып, салган берне җибәреп тә теге шуышып кайтып китте оялчаны, монысы да кайтып китте. Ну, мине дә озак тотмадылар. Ике яктан тоттылар да чыгарып аттылар дигәндә тышка. Ну, мин нәрсә инде? Җәй көне матур кызу көн, ятам һәм анда кояш астында загорать итеп, чирәмдә, бөтен җары чирәм җәйдерделәр бит. Бер көнгә тимим, ә карыйм, тегеннән полицияләр килеп бара. Да, әйтәм. Һәм мине күрсәләр, все бетте. Бөтен загар пропал. Нәрсә эшләргә? Хәзер ярай жатам монда, дәшмим теге, үлән булып кыланып жюри генә дәшмим. Хәтта теге килде, жюри төртә хәзер миңа. Эй, син нәрсә авырыйсың, что ли? Дәшмим. Ә тагын төрткәли. Син нәрсә исерек, что ли? Мин әйтәм, исерек икәнен сизде, хәтта дәшмәсәм точно диеп китә. Әйтәм, егетләр, әйтәм, мешайтмәгез әле, пожалуйста. Күрмисезме, әйтәм, мин бит эштә, эшләп ятам. Инде эштә, нәрсә сөйлисең син, ди. Ничек инде, әйтәм, нәрсә сөйлим? Менә мин эштә, әйтәм, пивнушка реклама ясап ятам. Шулай дигәч, тегеләр ышандылар, китеп бардылар. Ну, мин тоже тегеләр әйләнеп килгәнче кайтырга кирәк. Хәзер сикереп торам да тегеләр повышенный кушмакчы булам, перейду кушыла. Повышенный кушам, перейду кушыла хәтта генә. Ну, шулай күпмедер бардым, бардым, хәтта инде пычрак суга шапылап килеп төштем. Хәтта теге пычрак судан чыгып кына булмый бит. Алай да тәгәрим, болай да тәгәрим, чыгып булмый. Ә шулай буксовать итеп ятканда, минем яннан бер яшь кенә, бер чибәр генә кыз узып бара. Абый җаным, нәрсә булды ди. Әйтәм, матурым. Югалттым. Табып булмый, мин әйтәм. Теге нәрсә икәнен дә сорап тормады. Сумкаларын, туфлиләрен тындырды. Шопыл хәзер минем янга. Хәтта теге матур кызның икәү рәхәтләнәбез үрдәкләр шикелле чумып. Әле мин чумам, әле ул чума. Ә шулай тәгәрибез икәүләшеп, күпмедер инде тәгәрәгәннән соң, әйтәм, матурым, әйтәм, Аллага шөкер, Аллага шөкер, таптым мин, әйтәм. Нәрсә таптың соң, абый җаным, ди. Нидә нәрсә булсын инде? Яр кырыен таптым, наконец-то. Теге кызга рәхмәт тә әйтеп өлгереп булмады. Пуш, юк булды. Дуслар, менә шундый хәлләр була инде. Хәҗәрер, өйгә кайтып җиттем, наконец-то. Самый авыры шунда. Һә, звонокка басам, ишек ачу юк. Тегеннән хатын кычкыра, кая эчеп кайттың, дуңгыз, шунда бар, ди. Әгәр мин пивнушкадан чыгарып атмаган булсам, миңа кичтә кунган булыр иде. Шул чыгарып аткан күрәм дә кайттым. Ярам әйтә, минем үземнең ачкыч бар бит. Ха, ачкычны чыгардым да теге йозак тишегенә туры китереп булмый. Күз дә икеләнә. Бер күз җынында ачкычны тыктым да, алай борам борылмый, былай борам борылмый. Эй, әйтә, ник нужарамса инде мин? Кайтып җиттем бит инде почти. Тотам да шунда гына җыклыйм. Шуна ишектә генә яттым да җыклап кителгән хәзер теге, ну, арылган күрәсең көне буе. Кояш астында җат әле. Сабый бала шикелле изрәп җыклап киттем. Төн ничек узган хәтерләмим. Хәзер хатынга эшкә барырга кирәк. Хатын тегенә эшкә яктан ачкычын тыга. Тыштан минем ачкыч мишәйтә. Ха, хатын миңа дөбердәтә башлады. Ач, хайван, эшкә соңа калам, дип. Мин әйтәм, ачмыйм. Төне буе кая җөрдең, шунда бар, мин әйтәм. Менә шулай бит ул. Бер-береңдә. Ну, дуслар, менә нәрсә әйтмәкче булам инде. Лучше теге эчмәгез, тырышмагыз менә кайгыгызны аракыга батырырга. Потому что аракы бит ул безгә караганда яхшырак иде, шулай. Менә кайсыгыз әйтеп бирә ала? Нигә ул адәм баласы име кошлар кебек оча белми? Кеше юк что ли монда? Ә, айнаганнар сөйләшмиләр имеш, ә? Ә нигә ул адәм баласы кошлар кебек оча белми? Канаты юк. Чөнки ул эчә дуңгыз шикелле. Шуңа оча белми. Менә, дуслар, нәрсә әйтмәкче булам. Лучше менә шулай концертларда җыелышып ял итеп утырыйк инде, әйбәт бит. Менә миңа ошый, например, сезнең белән. Әйдә, болай сөйләшәбез. Менә шунда шундый бер талантлы җырчыны чакырабыз. Әгәр дә ошаса, көчле-көчле иттереп кул чабырсыз, сызгырырсыз, аякларыгызны дөберләтерсез. Ну, әгәр дә инде ошамаса, шуна утырган килеш әйбер ыргытып утырыгыз, яме. Юк, әйбер дип җин юк барабер түгел, анда акчадыр, каздыр, үрдәктер, шуның ише әйберләр. Сөйләштекме? Менә каршы алыгыз җырчы егетебезне. Айзат Шәйхетдинов! Сине уйлап, җырлар җырлап, атлыйм карлы урамнан. Әй, йөрәгем, сине син дигән, ялкыннарга уралган. Карлы урам, карлы урам, сукмаклар тар икән. Җырлатканда, елатканда, саф мәхәббәт бар икән. Карлы урам, карлы урам, сукмаклар тар икән. Җырлатканда, елатканда, саф мәхәббәт бар икән. Йөрим карлы урамнарда, салкынын да тоймыймын. Хәерле кичләр, исәнмесез. Менә әле генә сез тыңлап киткән җыр курсташым консерваториядә бергә укыганда Риваль Хисматуллин көен язды, Гөлфия апа сүзләрен язды. Өр-яңа җырларның берсе Йөрим карлы урамнарда иде. Ә хәзер инде, хөрмәтле дуслар, сезгә инде ретро җырлар рәтенә кереп баручы җырларның берсен Фирзәр абый Мортазин иҗат иткән җыр Кайда син, талым. Рәхим итеп тыңлагыз. Авыл башында бер тал бар иде, Талга сөялгән сөйгән яр иде. Мин кайтып киләм, алар юк инде. Исә бар тик сагышлар җиле. Кайда син, балам, кайда син, ярым? Мин бу мин сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым. Нишлим соң, нишлим? Сыңладым. Кайда син, балам, кайда син, ярым? Мин бу мин сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым. Нишлим соң, нишлим? Соңладым. Аллар сагышы, сулар агышы, шуңа охшаган кеше язмышы. Чишмәдән башлый, диңгезгә ургый, давыллап ала һәм кинәт туктый. Кайда син, балам, кайда син, ярым? Мин бу мин сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым. Нишлим соң, нишлим? Сыңладым. Кайда син, балам, кайда син, ярым? Мин бу мин сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым. Нишлим соң, нишлим? Соңладым. Әрнүдән көйгән тал туфрагына мин тал утырттым авыл башына. Сүнгән яшьлегем кире кабынмас, су сибеп торам өзелеп сагынгач. Кайда син, балам, кайда син, ярым? Мин бу мин сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым. Нишлим соң, нишлим? Сыңладым. Кайда син, балам, кайда син, ярым? Мин бу мин сары яфрагым. Кайттым әйләнеп, чирәмгә яттым. Нишлим соң, нишлим? Соңладым. Нишлим соң, нишлим? Нишлим соң, нишлим? Нишлим соң, нишлим? Соңладым. Айзат Шәйхетдинов! Айзат Шәйхетдинов! Рәхмәт, Бекзат. Казларын, үрдәкләрен жәлләп кул чабалар. Айзат Шәйхетдинов! Инде, хөрмәтле тамашачыбыз, кәефләр ничек? Армадыгызмы? Теге ничек әйтим, балачак турында бая сөйләп киткәнем, тагын мәзәк кенә сөйлим инде. Ну бит инде менә балачакның нәрсәсен яратам бит, теге мишәрләр шикелле турыдан-туры биткә бәреп әйтәләр бит алар. Шунысы самый, самый теге иң ямьлесе дигән шикелле. Берсендә шулай теге нинди мәҗлес булгандыр, нинди бәйрәм булгандыр, белмим, әни белән йөрибез. Мин инде кечкенә теге әнинең итәгенә ябышкан. Әнинең итәге кайсы якка җилфердим, шул якка җилфердим. Ә шулай күпмедер җирдек тә инде, ну ничек бар шулай әйтелгәндер инде, белмим. Әни, әйтәм, минем писәсем килә. Һәм монда әни кызарып китте. Улым, оятсыз нәрсә сөйлисең син? Күпме кеше алдында оятка калдырып бетерәсең бит. Алай әйтергә ярамый. Улым, икенче юлы йомышың булса, матур иттереп кенә әйт. Әни, минем сызгырасым килә диген. Ну, ярар, хәзер сызгырасым килә, бардык, әйбәт иттереп сызгырттык, эш бетте. Өйгә кайттык, ашадык, эчтек, йокларга яттык. Бер вакыт төнлә белән йоклап ятканда сызгырасы килмәсенме? Сыбызгы уянган. Ну, инде мин әйтәм, әни көне буе мине арган инде ул, ял итсен әле, әтине уятыйм әле. Әтине әйтәм, тор әле, пожалуйста. Нәрсә булды инде, улым? Әтине әйтәм, тор инде, минем сызгырасым килә. Син нәрсә инде, улым, төнге сәгать өч нинди сызгыру инде ул? Бөтенесе йоклый. Әбиңнәр, бабаңнар йоклый, күршеләр йоклаган. Никакой сызгыру юк, юк, әйә, җат йоклыйбыз ди. Ну, әйтәм, әти, пожалуйста, мин бит каты иттереп сызгырасым килә. Яра, яра, тынычлан, улым, тынычлан, җылама. Әллә кая урамга чыгып йөрмибез. Менә тыныч кына юрган астына кереп ят та. Әкрен генә колагыма сызгырып ят, ди. Ну, әти әйтте, закон сызгырдым. Аннары әти мине колакка сызгыртты берне. Инде, дуслар, әйдә, без дә түзеп утырмый инде. Бер әйбәтләп сызгырттырып, бөтен эшләрне бетереп керик әле. 15 минутлык тәнәфес игълан итәбез. Anche se poi era forse più la mia. E mi mancano i miei occhi che sono rimasti lì dove io li avevo appoggiati. Oh, quindi su di te. Oh. Mi sembra chiaro che un'altra come te, ma nemmeno se la invento c'è. Mi sembra chiaro che sono ancora impantanato con te. Ed è sempre più preoccupante. Evidentemente preoccupante, ma un'altra te non credo. Lei fra poco arriverà. È il momento che aspettavo io da un'eternità. Non riesco ancora a crederci, da me lei verrà. Me l'ha detto sorridendo un'ora fa. Ed ho preparato già fiori freschi sulla tavola che fanno più allegria. Questa volta non è una bugia, a casa ne avverrà. Lei stasera da quell'altro non andrà. Nella mente sempre lei, come un'ossessione lei, che mi accende i sensi e la fantasia. E mi immagino di averla qui, e mi immagino di stringerla fra le mie braccia, di stringerla così. Nella mente solo lei, sulla pelle ancora lei, come un fuoco che non so lavare via. E negli occhi miei che sognano, io la vedo come un angelo, proprio lei che un angelo non è. Mezzanotte se ne va e le stelle sul soffitto io le ho spente tutte già. Vado a letto e ripenso che da me lei verrà. Me l'ha detto un giorno, tanto tempo fa. Nella mente sempre lei, come un'ossessione lei, che mi accende i sensi e la fantasia. E mi immagino di averla qui, e mi immagino di stringerla fra le Көчле, көчле, көчле алкышларыгыз танго биюе белән Сәйдәш бию ансамбленең солисты Илназ Гатин һәм яшь биючебез Ландыш Камалеева. Ландыш Камалеева, Илназ Гатин. Эх, миңамы? Кайсына? Ландыш! Ландыш, җаным, бәгырем, кил әле монда. Сиңа күчтәнәчем бар иде бераз. Ландыш Камалиева. Абау. Бигрәк каты-каты кул чабасыз, яшь кызларны жаратасыз, ә? Минем шикелле. Юк, дөресен әйтәм, менә мин дә үземә килсәк, минем иң яраткан ризыгым хатын-кыз. Әле бүген ашамаган. Әйе, мин даже менә беләсезме, дуслар, монда үзебезнекеләр инде, дөресен сөйлим. Мин менә йокларга яткач та иң беренче капшап карыйм. Хатын янда булмаса, алай әйләнеп ятам, былай әйләнеп ятам, тегеләй әйләнеп ятам. Ну, булмый үзем генә йоклап, булмый. Аптырагач, күрше хатын янына кереп җоклыйм. Әйе, зато шул хәтлек тыныч. Берсе бер акырмый да, бәйләнми дә, рәхәт. Ә бит ул теге, ничек әйтим, үзеңнең хатын теге бу дөньяга махсус килгән шикелле, теге мозги ашар өчен. Теге үзенә күрә бер вирус. Мужиклар мозги ашарга. Ник алайдыр ул, бөтен хатын-кыз шулай. Менә теге гаеп итеп әйтүем дә түгел. Менә берсендә шулай утырабыз өйдә хатын белән теге иртә белән йокыдан тордык та чәй эчәргә җыенабыз. Ну инде монда чәй эчеп утырабыз тәмлеләп. Хәзер бер печенье алыйм әле дип яңалыш сузылган инде. Ялгыш кына тозны түктем. Хәзер монда хатынның күзе акаеп чыкты, хатын күркә кебек кабарынды. Тузып китте хәзер хатын монда. Син беләсеңме нәрсә эшләдең? Син бит тозны түктең, ә тоз түккәч, димәк ул тавышка. Хәзер без сине әрләшәбез, ди. Зря юкка бит, хәзер тынычландырам хатынны, әйтәм, тукта әле, әйтәм, кадерлем. Ник ул тоз түккәнне начарга юрыйсың соң? Аны бит яхшыга да юрап була. Юк, мин уже әзерләндем. Менә күрдеңме хатынның кызның явызлыгы? Юк, көлмәгез, теге минем хатын гына андый явыз түгел, бөтенесенең хатыны шундый. Әйе, мин беләм. Ышанмасагыз, раслап та күрсәтәм. Раслыйммы? Менә күргәнегез бар инде, барыгыз да. Гади генә шәһәр мунчасы, име? Гади генә шәһәр мунчасы ике бүлектән тора. Шуның бер ягында хатын-кызлар бүлеге, икенче ягында ирләр бүлеге. Менә шул хатын-кызлар бүлегендә бер иллеләп хатын кайсы юына, кайсы чабына, кайсы баласын юындыра, кем нәрсә эшли ала. Шуннан теге үзенә бер кечкенә генә дәүләт мыжгылдап кайнап утыра. Ну, кечкенә генә Кытай сыман. Һәм менә күз алдыгызга китерегез. Шул 50 хатын-кыз арасына ялгыш кына адашып бер ир кеше керсә нәрсә буласын күз алдына китерәсезме? Анда сугыш башлана. Теге мескен мужик бер нәрсә күреп тә өлгерә алмый. Бу сагадан да атлап өлгерә алмый. Иң беренче тегенең битенә сабын оча. Аннары кем тегене мунчала белән кыйный, кем себерке белән кыйный, кем кайнар су сибә, кем салкын су сибә, кем чәчен җылкый, кем болай типкәли, кем ничек булдыра ала. Әле теге арада шундый заразалар да бар. Ты ул, конечно, шат теге мужик кергәнгә, но она за большинство. Шуңа теге арттан гына кычкырып тора. Зараза, зараза, ой, зараза. Үзең менә булганда керәсең бар, зараза. Ә, хатын-кызның явызлыгы. Күрдегезме? Ә менә хәзер күз алдыгызга китерегез. Менә шул 50 хатын-кызның ялгыш кына берсесе булса да адашып ирләр бүлегенә керсә нәрсә була? Кем ул хатын-кызга сүз әйтсен? Ирләрнең игелегенең игенең игелегенең иге-чиге юк. Ирләр, мужиклар сразу бөтен эшләрен ташлап, бөтен себеркеләрен, силгеләрен ташлап, 2 секундта стройга тезелеп басып, шул явыз хатынның берсен май кояшы кебек елмаеп каршы алалар. Аннары гына теге мужикларга дәрт кереп, кемдер тегеләргә үзенең силгесен бирә, кемдер сабынын бирә, кемдер юындыра, кемдер чабындыра, кемдер ышкый теге хатынның аркасын. Киемнәрен дә юып бирәләр бит. Кыскасы, ниндидер бер-ике сәгать эчендә шул мужиклар шул хатын-кызга капитальный ремонт ясап чыгаралар. И туда мужиклар начар, бер нәрсә булса мужикларны сүгәләр. Менә бер нәрсә эшләмисең, көне-төне диванда аунап ятасың дип. Хөрмәтле хатын-кызлар, ул бит беләсегез килсә, яхшы мужиклар бит урамда аунап ятырга тиеш түгел. Алар диванда аунап ятырга тиеш. Менә бу вакытта мужиклар кул чаба. Жалко, бүген мужиклар юк монда. Бар, что ли? Ничего себе. Ну инде шулай булгач, мужиклар килгән икән, мужикларга шуны әйтәм. Мужиклар, шулай булгач, беркайчан да уйнамагыз хатын-кызның йөрәге белән. Уйнамагыз. Ул бит аның берәү генә. Күкрәге белән уйнагыз, алар икәү. Бик зур рәхмәт. Ә инде хәзер шушында утырган барлык залы хатын-кызларга бездән шулай иттереп бүләккә виртуоз баянистыбыз һәм дә инде Татарстанның атказанган артисты Ринат Валиев! Татарстанның атказанган артисты Ринат Валеев. Ринат Валеев. Менә, дуслар, замана дибез бит инде хәзер, әйме? Менә хатын-кызлар хәзер ирен тутыра башладылар. Күкрәк зурайталар. Теге ботокс, силикон. Менә Инстаграмда карасаң, бөтен кызлар хәзер менә шулай иреннәрен менә болай иттереп фотога төшәләр. Ну, менә карап торам, монда андыйлар юк ахры, әйме? Юк бит. Аллаһ шөкер. Менә бу хәзер татар эстрадасына керә башлады бу мода. Менә мәйтәм, элегрәк татар эстрадасында ничегрәк булды микән? Анда бит инде андый тутыра торган әйберләр булмаган бит инде, әйме? Менә бер булган хәл сөйләп китәм. Илһам абый белән Әлфия апа яшь чагында бер авылга концерт куярга килгәннәр. Ул көнне күрәсең яңгыр яуган, Илһам абыйның носкилары юешләнгән. Һәм дә ул үзенең концерт алдыннан носкиларын салып киптерергә элеп куйган. Хәзер концерт башланган, Әлфия апа күрәсең беренче булып чыгыш ясаган. Әлфия апа җырлый сәхнәдә, Илһам абый киенә башлый сәхнә артында. Киенә башлый, карый, носкилары юк. Эй, эзли, тегендә бара, монда бара. Ну, бер кай таба алмый инде носкиларын. Хәзер алып баручы сәхнәдә сезнең алдыгызда чыгыш ясады Әлфия Авзалова дип Әлфия апа башын ия дә кереп тә китә сәхнә артына. Ә хәзер сәхнәгә Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Илһам Шакировны чакырабыз диләр. Илһам абый хәзер чыга да бит инде. Ну, ул вакытта бит теге хәерчерәк замана бит инде, әйеме? Күрәсең, чалбарлар да кыска булган, носкилары юк икәне күренеп тора икән. Ну, минекеләр бар. Хәзер Илһам абый чыкканда носкилар юк бит инде. Әлфия апа басып тора икән кулиса артында. Илһам абый Әлфия апага карап, Әлфия, кая минем носкилар дип әйтә ди. Эй, Илһамчик, синекеләр имин ул дип әйтә ди. Мә дип әйтә ди тиңергә. Менә әйтәм, чыннан да акча рентеп тормаганнар җыен юк барга, әйеме? Шулай гына. Бу чыннан да булган хәл, кем сөйләгән әйтмим, сорамагыз да. Менә алдагы башкарачак җырымны Илһам абый Шакиров репертуарындагы җыр. Аллага шөкер, Илһам абый белән Әлфия апа безгә, яшьләргә тәҗрибә өчен шул хәллек зур репертуар калдырганнар. Рәхмәт аларга. Мин үзем ир кеше буларак күбрәк Илһам абыйны тыңлап үстем. Тыңлыйм һәм тыңлаячакмын да. Урыннары җәннәттә булсын. Менә алдагы башкарачак җырым Илһам абый Шакиров репертуарындагы җыр. Хәсән Туфан шигыре, Фәтхерахман Әхмәдиев музыкасы Ромашкалар. Ромашкалар тибрәлә җирдә, бер күренеп тагын күмелеп, йөгерә-йөгерә нәни балалар кырда качыш уйнаган кебек. Йөгерә-йөгерә нәни балалар кырда качыш уйнаган кебек. Ромашкалар үскән далада искә төште бүрегә чакларым. Сөя микән, юк микән диеп, Юк микән диеп, канатларын йолка башлады. Юк ромашка минем йөрәкнең януларын баса алмыйсың. Сине сөя, сине сагына дип, алдыйсың син мине, алдыйсың. Сине сөя, сине сагына дип, алдыйсың син мине, алдыйсың. Юк, ышанмыйм ромашкаларга, Алдаша ич алар, алдаша. Аның кабре өстендә инде Резидәләр үсәлә баса. Аның кабре өстендә инде Резидәләр үсәлә баса. Абый, бу миңа мәллә? Рәхмәт, менә бит. Рәхмәт, хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар, алкышларыгыз өчен. Менә алдагы башкарачак җырым татар халык җыры. Бергәләп җырлыйбыз. Бу җырга быел әти белән әнинең туган авылына кайтып клип төшерергә булдык. Сез бу клипны Мәйдан телеканалыннан, Болгар телеканалыннан, Яңа Гасыр каналыннан, Болгар радиосыннан ишетеп күрә белә торгансыздыр. Шуңа күрә бергәләп кушылып җырлап утырыгыз, яме? Татар халык җыры Безнең урам. Безнең урам, матур урам, тезелеп киткән аккаен. Безнең урам, матур урам, тезелеп киткән аккаен. Шул каеннарга карыймын, сезне сагынган саен. Шул каеннарга карыймын, сезне сагынган саен. Аргы очтан кайтып килә шигырьләр утаучылар. Кайтып килеп шигырьләр утаучылар. Белсәң иде кемнәр икән араны бутаучылар. Белсәң иде кемнәр икән араны бутаучылар. Биек тауга менгән чакта таянырсың миләшкә. Биек тауга менгән чакта таянырсың миләшкә. Сагынырсың да еларсың, мин булмамын киңәшкә. Сагынырсың, саргаерсың, мин булмамын киңәшкә. Бергәләп җырлыйбыз, дуслар. Өстәлләрдә сары лимон, сары май дисезме әллә? Өстәлләрдә сары лимон, сары май дисезме әллә? Уйнап көлеп йөргәч тә сагынмай дисезме әллә? Уйнап көлеп йөргәч тә сагынмай дисезме әллә? Шул каеннарга карыймын, сезне сагынган саен, сезне сагынган саен, сезне сагынган саен. Рәхмәт, дуслар. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Менә алдагы җырым турында бер ике сүз әйтеп китәсем килә. Зәй районының Аксар авылында яшәп иҗат итүче бик зур, бик күп җырлар авторы Фәнис абый Исрафиловның тагын бер җырын сезгә алып килдем. Әле бераз соңрак аның тагын бер җырын җырлап үтербез. Мәхәббәткә карата багышлап язылган җырларның берсе Ялгыз итмә, ташлап китмә дип атала. Болыннарда кыр чәчәге бүләк иттем. Арасында сары чәчәк бар иде. Ялгыз итмә, ташлап китмә еракларга, еракларга. Бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Ялгыз итмә, ташлап китмә еракларга, еракларга. Бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Ник моңайдың карашларың миңа ташлап? Үпкәләрлек сүз әйтмәдем бит әле. Ялгыз итмә, ташлап китмә еракларга, еракларга. Газапларга, бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Ялгыз итмә, ташлап китмә еракларга, еракларга, бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Ялгызлыкны җиңәр өчен кавыштырды. Яшәү яме парлы гомер итүдә. Ялгыз итмә, ташлап китмә еракларга, еракларга, бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Ялгыз итмә, ташлап китмә еракларга, еракларга, бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Ялгыз итмә, ташлап китмә еракларга, еракларга, бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Ялгыз итмә, ташлап китмә еракларга, еракларга, бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Бергә булсак, бирешмәбез газапларга. Иҗатташ дустым, бик күп конкурслар лауреаты, талантлы җырчы кызыбыз Фәридә Сөнгатова. Һәм Марат Фәйрушин. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Исәннәрмесез, хөрмәтле Казан тамашачысы. Минем иң яраткан тамашачым. Сезнең алдыгызда кабат чыгыш ясавыма мин бик-бик шатмын. Шуның өчен Маратка мең рәхмәт белдерәм. Һәм дә инде сезнең өчен киләсе җырымны җырлап китәсем килә. Бу җырга без күптән түгел клип та төшердек. Мәйдан каналында күреп киткәнсездер инде, Балачак дип атала. Яксак та ут учак, кайтмыйдыр балачак. Ә яшьлеккә кайтыр юл бармы? Шуның хакта булыр киләсе җырым. Ялларның артында, якты юллар чатында, ялгыз ятсаң да нишләргә? Бик зур рәхмәт. Киләсе җырга килгәндә, мондый җырлар хәзерге сәхнәдә бик сирәк кенә яңгырыйлар. Ләкин менә сезнең өчен, махсус сезнең өчен бу җырны җырлап китәсем килә. Мин инде өченче ел Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә хезмәт итәм. Һәм дә инде менә шушы безнең данлыклы ансамблебезнең репертуарыннан киләсе җырны җырлап китәсем килә. Бу җыр казах телендә яңгыраячак. Рәхим итеп тыңлап китегез. Был-был дип атала. Фәридә Сөнгатова. Фәридә Сөнгатова. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Фәридә Сөнгатова. Менә Фәридә белән инде без бик күп еллар дус буларак аралашып яшибез. Рәхмәт. Килгәнең өчен мин сиңа бары тик иҗади уңышлар телим. Менә бүген Фәридәнең залда әнисе дә утыра, Зинира апа. Беләсезме, менә Зинира апа безгә шундый тәмле гөбәдия пешереп алып килгән. Мәйтәм, сез уйламагыз мине теге тазарган бу дип, бу менә шулай концерт саен гөбәдия бәлеш ашап тазарып бетәбез менә. Чыннан да шулай. Рәхмәт сезгә, Зинира апа. Алдагы башкарачак җырыбыз шулай ук Фәридә белән дуэт. Бу җырны инде сез шулай ук радиолардан ишетеп, телевизорлардан аның клибын күреп белә торгансыздыр. Яраткан композиторыбыз Зөфәр абый Хәретдинов көе, Ринат Мөслимов шигыре Саллар. Хушлашмыйча яшьлегем, ачып өйнең ишеген, утырып моң салларга, китте әллә кайларга. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Кыш җитмичә су туңмас, саллар тукталып тормас. Җир еракка озатыр, мине кемнәр юатыр? Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Басып текә ярларга, карыйм аккан суларга. Яшьлегемә ни булды, саллар белән юалды. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Саллар суда батмас, яшьлек онытылмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Сайрар кошлар кебек, кире әйләнеп кайтмас. Фәридә Сөнгатова. Марат Фәйрушин. Фәридә Сөнгатова. Бик зур рәхмәт, дуслар. Ә без концертыбызны дәвам итәбез. Алдагы башкарачак җырым шулай инде сезгә танылып килгән җырларның берсе. Бу җырга без шулай клип төшердек. Сез аны шулай телевидение, радиолардан ишетеп күрә белә торгансыздыр. Шулай дустым Зәй районында яшәп иҗат итүче Фәнис абый Исрафиловның көе һәм сүзләре Лариса җыры. Төшләремдә чәчләремнән сыйпап, кемдер мине назлап уятты. Төшләремдә чәчләремнән сыйпап, кемдер мине назлап уятты. Иркәләде хисле сүзләре белән, йөрәгемне эреп җылытты. Иркәләде хисле сүзләре белән, йөрәгемне эреп җылытты. Тәрәз пәрдәләрен йомшак кагып, әкрен генә назлы җил исә. Тәрәз пәрдәләрен йомшак кагып, әкрен генә назлы җил исә. Ул кич яннарыма килүчедә син идең бит, әйтче, Лариса. Һәр кич саен килсен яннарыма, төшләремдә генә булса да. Һәр кич саен килсен яннарыма, төшләремдә генә булса да. Очрашуга ышанасым килә, арабызга карлар яуса да. Очрашуга ышанасым килә, арабызга карлар яуса да. Арабызга карлар яуса да. Арабызга карлар яуса да. Ул кич яннарыма килүче дә син идең бит, әйтче, Лариса. Кая безнең календарьлар, кызлар, егетләр? Менә бит, бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Мин әйтәм, бераз моңсу җырлар җырлап күңелегезне төшермәдем алай болай. Юкмы? Менә күренми шул. Залда сипкелле кызлар бармы монда? Кулларыгызны күтәрегез әле. Бар, ике кешене күрәм. Бу якта бармы? Монда да бар. Менә махсус сипкелле кызларга багышлап язылган җырым, алдагы җырым, әйме? Яшь композитор Риваль Хисматуллин көе, Рөстәм Закон шигыре. Сипкелләрең дип атала. Чибәрләр бик күп дөньяда, гөл чәчәкләр шикелле. Син үзеңчә бик сөйкемле, бит очларың сипкелле. Сипкелләр, сипкелләрең, әллә инде сихерле. Йөзләреңдә ай нурлары, йолдыз сипкән шикелле. Сипкелләр, сипкелләрең, әллә инде сихерле. Йөзләреңдә ай нурлары, йолдыз сипкән шикелле. Сипкелләрең синең серле, ай нурлары күчкәндәй. Йөзләреңдә яшьлек яме, Зөһрә йолдыз үткәндәй. Сипкелләр, сипкелләрең, әллә инде сихерле. Йөзләреңдә ай нурлары, йолдыз сипкән шикелле. Сипкелләр, сипкелләрең, әллә инде сихерле. Йөзләреңдә ай нурлары, йолдыз сипкән шикелле. Синең назлы карашыңны бүген серен аңладым. Йөзләреңнән тамган сөю күңелемне яулады. Сипкелләр, сипкелләрең, әллә инде сихерле. Йөзләреңдә ай нурлары, йолдыз сипкән шикелле. Сипкелләр, сипкелләрең, әллә инде сихерле. Йөзләреңдә ай нурлары, йолдыз сипкән шикелле. Йөзләреңдә ай нурлары, йолдыз сипкән шикелле. Йолдыз сипкән шикелле. Бик зур рәхмәт, дуслар. Менә алдагы башкарачак җырымны, әйме? Мин үзем 23 июль көнне тудым, әйме? Менә нәкъ быел җәй көне 23 июль көнне композитор Зиннур Сафиуллин миңа бер җыр бүләк итте акчага. Рәхим итеп тыңлагыз, Янам мәхәббәт ялкында дип атала. Ходай үзе насип иткән, сине биргән ул миңа. Матур дигән чәчәкләрдә тиң була алмый сиңа. Кояшым дип әйтер идем, бата Гәүһәр ташка тиңләмимле, юк бит аның җылысы. Бәхетем лә дисән генә, синдер шуның зурысы. Кояшым дип әйтер идем, бата бит ул кич булгач. Йолдызым дип әйтер идем, ул да сүнә көн тугач. Оп, оп, оп. Баш иям мин язмышыма, әле ярый күргәнмен. Серле карашыңны күргәч, сөям сине дигәнмен. Йолдыз түгел, кояш түгел, син генә кадерлерәк. Син булмасаң яннарымда, туктар кебек бу йөрәк. Йолдыз түгел, кояш түгел, син генә кадерлерәк. Син булмасаң яннарымда, туктар кебек бу йөрәк. Син булмасаң яннарымда, туктар кебек бу йөрәк. Туктар кебек бу йөрәк. Син булмасаң яннарымда. Хөрмәтле дуслар, барлык эшләрегезне калдырып, мине хөрмәт итеп, бүгенге концертыма килгәнегез өчен сезнең алдыгызда баш иям. Бергәләп җырлыйбыз бу җырны, дуслар. Оп, оп. Шатлык кайгыларны бүләр өчен туган кирәк безгә тумыштан. Дуслар кирәк дөнья көтәр өчен, яшәр өчен шушы тормышта. Туганнар һәм дуслар янда булса, табыныңда булыр ашласа, эшеңнең дә булыр яратканы, тормышның да булыр яхшысы. Туганнарны тигез күрү кирәк, ошап җитмәсә дә кешегә. Чын дуслар ул һәрвакытта терәк, башларыңа борчу төшүгә. Туганнар һәм дуслар янда булса, табыныңда булыр ашлысы, эшеңнең дә булыр яратканы, тормышның да булыр яхшысы. Туганнарны безгә Ходай биргән, дус үзебез сайлап алырбыз. Йөрешмәгән чаклар булса булса, сыва Туганнар һәм дуслар янда булса, табынында булыр ашласа, эшеңнең дә булыр яратканы, тормышның да булыр яхшысы. Эшеңнең дә булыр яратканы, тормышның да булыр яхшысы. Марат Фәйрушин! Марат Фәйрушин! Бик зур рәхмәт, дуслар. Бүгенге концертыбызда катнаштылар Сәйдәш бию театры солистлары Илназ һәм Анна. Баянчыларыбыз Илназ Инсафов. Биюче кызыбыз Ландыш Камалиева. Җырчы кызыбыз Ландыш Камская. Җырчы егетебез һәм музыкантыбыз Айзат Шайхетдинов. Җырчы кызыбыз Фәридә Сөнгатова. Баянчыбыз Татарстанның атказанган артисты Ринат Валиев. Операторыбыз Радик Хаметов. Һәм бүгенге концертны алып барды Буа сатира театры артисты Ринат Акберов. Һәм дә бүгенге көнне үзенең дәртле матур моңлы җырлары белән сезнең күңелегезгә үтеп кереп, тәнегезгә дәва, җаныгызга сихәт өстәп, моңлы тавыш иясенә Марат Фәйрушин! Марат Дуслар, әйдәгез әле Фәйрушин! бер истәлек өчен бер селфи төшик әле. Китми торыгыз. Залда утны кабызсагыз әйбәт булыр иде, дуслар. Әйдәгез. Утны бераз элдерегез әле залда. Марат Фәйрушин һәм аның иҗат төркеме. Сезнең белән барыбыздан селфи төшәбез. Инде дуслар, 1 2 3 кулларны күтәрәбез, селкибез, кычкырабыз, сызгырабыз. Ура! Рәхмәт, дуслар, сез супер. Без сезне яратабыз.